Hayırlı ertə Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Легендар шәхескә истәлек ташы Теләче районында ТСР төзелгән елларда Үзәк башкарма комитетны җитәкләгән Рәүф Сабировны искә алдылар. Җырлары халык күңелендә бүген мәшһүр җырчы Фәрида Кудашевның тууына 100 ел Татарстан радиосында атаклы җырчы атналыгы дәвам итә. Яшь күңелле остаз Камал театрында күренекле артист Наилә Гәрәеваның юбилей кичәсе узды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Чаллыда булды. Икенче гимназиядә укучылар белән аралашты, мәктәп ашханәсендә ризыкларны тотып карады. Аның сыйфатын югары бәяләде. Нур яшьләр үзәгендә президентка Татарстанның яшьләр үзәкләре эшчәнлеге стандартын тәкъдим иттеләр. Республикада 37 стандарт буенча 3 юнәлештә инфраструктура, ремонт, кадрлар һәм программалар белән тәэмин итү буенча эш оештырылган. Рөстәм Миңнеханов яңа яман шеш авырулары үзәгендә дә булды. Ул елына 100 мең кешене кабул итүгә 30 мең нур терапиясе сеансын үткәрүгә исәпләнгән. Төзелеш федераль һәм республика хөкүмәте ярдәмендә мөмкин булды. Президент компенсаторлар җитештерү заводында җитештерү линиясын карады. Продукция белән танышты. Рөстәм Миңнеханов предприятиенең югары дәрәҗәдә эшләвен билгеләп үтте. Яңа юнәлешләрне үзләштерергә тәкъдим ясады. Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре 1 ел эчендә 6 меңнән артык рейд үткәргән. Профильле ведомство министрлар кабинетында еллык нәтиҗәләргә йомгак ясады. Браконьерлыкка каршы рейдлар һәм башка профилактик чаралар ярдәмендә законсыз балык тотучыларга карата барлыгы 100дән артык җинаять эше кузгатылган. Республика сулыкларыннан 8 мең законсыз балык тоту җайланмасы алынган. Зур активлык күрсәтүчеләр арасында Чистай, Түбән Кама, Мамадыш районнары. Дәүләт комитеты хезмәткәрләре сулыкларны хәзердә контрольдә тота. 13 декабрьдә Теләче районы Айдар авылында 1921-24 елларда Татарстан Үзәк башкарма комитеты рәисе булып эшләгән Рәүф Сабировка мемориаль таш куелды. Репрессия чоры вакыйгаларына якты истәлек калдыру йөзеннән әлеге таш Рәүф Сабировның туганы Замир Петров һәм аның гаиләсе тарафыннан әзерләнгән. 27 яшендә республиканы җитәкләгән олы шәхеснең фаҗигале язмышы халык хәтерендә мәңгегә калыр. Халыкка кайтарылган исем китабы авторы Гөләндәм Давыдова Рәүф Сабировны онытылган шәхес дип атады. Татарстан Үзәк башкарма комитетында 1920-1937 елларда эшләгән 7 рәиснең 5-се репрессияләнә, 4-се атып үтерелә. Рәүф Сабиров 1894 елда Мамадыш өязе Ялыш волости Айдар авылында ярлы крестьян Озанчы гаиләсендә туа. Сатыш мәдрәсәсендә укый, Түбән Новгородта Табельче Екатеринослав губернасында шахтер булып эшли. 1921-25 елларда Татарстан Үзәк башкарма комитеты рәисе, аннары Бөтенсоюз Үзәк башкарма комитетындагы милләтләр бүлеге мөдире урынбасары булып эшли. 17 яшендә республиканы җитәкләгән кеше. Мондый кеше тарихта бүгенге көндә юк дип әйтсәк тә дөрес була торгандыр. Һәм ул аны бик авыр вакытта, халкыбыз өчен, республикабыз өчен иң авыр вакытларда җитәкләгән 21-24 елларда. Аңа кадәр күрәсез Мамадыш өязендә, Мамадышта эшләгән, яңадан Мәскәүгә барып эшләгән. Һәм минем кылганышы шулдыр. Үз вакытында иң фаҗигале язма, үз вакытында кул астында эшләгән НКВДның җитәкчесе Ежов аны хөкем иткән. Галиәскәр Камал театрында Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Наилә Хәким кызы Гәрәеваның юбилей кичәсе үтте. Тантаналы вакыйганың күңелле мизгелләре алдагы видео язмада. Сәнмесез кадерле минем тамашачыларым. Юбиляр мәдәниятка һәм сәнгатькә керткән зур өлеше, күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы президенты указы белән бирелгән дуслык ордены белән бүләкләнде. Дәүләт бүләген Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова тапшырды. Гәрәева Наилә Хәким кызын дуслык ордены белән бүләкләргә. Безнең буыннан иң яшь булса да театрга бездән 1 ел алдан килеп уйный башлады. Без килгәндә инде ул уйный иде. Шуңа күрә безнең буынның беренче карлыгасы дип атын театрга. Наилә апа белән без
Беренче тапкыр мәхәббәт турында сөйләшик спектаклендә уйнадык. Шунда очраштык аның белән сәхнәдә. Аның белән уйнау чыннан да бик зур бәхет иде безнең өчен. Һәр вакыт яшь булып калган олы йөрәкле легендар шәхесне коллегалары, иҗатташ дуслары, шәкертләре тәбрикләде. Үзе укыткан укучыларын да шул хәтле ярата. Үзе белгәнне ул менә җанына, канына сеңдерәчәк. Мәгълүм булганча, әлеге театраль гаиләнең сәхнәдә уйнаган вакытын гына исәпләсәң дә, бер гасырдан артып китер иде. Малайы и оныгы, алар бөтен, чын мәгънәсендә театральный семья. Татар халкына иң зур бүләге ул Фәртрафкач Бикчәнтәев. Наилә ул театрда эш калдырган артистка һәм эш калдырачак әле ул әле уйнayacak дип уйлыйм мин аны. Аның бит тигәни кызык бит ул менә ул яшь күренә, чөнки кичкенә гәүдәле тигәни бик таза түгел бит. Иҗат бәйрәмен Наилә Гәрәева үзенең төп хезмәтен башкарып, Бабайлар чуагы спектаклендә баш рольне уйнап дәвам итте. Бердә булганда киси баласы да ярап торыр иде әле. Алия Галиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бүген мәшһүр җырчы Фәрида Кудашеваның тууына 100 ел. Безнең Алтын фондта сөйкле җырчыбыз башкарган йөзләгән әсәр, аның иҗатына багышланган тапшырулар саклана. Татарстан радиосында Фәрида Кудашева җырлары атналыгы бара. Әйтик, бүгенге пар канатлар Татарстан дулкынында тапшырулары да кабатланмас моңлы җырчының иҗатына багышлана. Атна дәвамында радио дулкынларында Фәрида Кудашева язмасында композиторлар әсәрләре, татар, башкорт халык көйләре яңгырап торачак. Җырчының юбилеена багышлап Башкортстан радиосы әзерләгән тапшыру, шулай Фәрида Кудашева башкарган җырлардан төзелгән ял концерты да радио тыңлаучыларның күңеленә хуш килер дип өметләнәбез. Әлеге программалар Татарстан авазы интернет радиосында да кабатлап тапшырыла. Кардәш республикаларның мәдәни элемтәләре ныгый. Казак шагыйре һәм мәгърифәтчесе Абай Кунанбаевның тууына 175 ел тулу уңаеннан Казанда Төрки халыклар мәгърифәте конференциясе узды. Фәннәр академиясендә Казакстан, Үзбәкстан, Азәрбайҗан галимнәре һәм күренекле мәдәният эшлеклеләре җыелды. Кайбер кунаклар онлайн очрашуга кушылды. Конференциядә катнашучылар Казак шагыйренең Төрки халыклар мәгърифәтен үстерүгә зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Татарстан һәм Казакстанның мәдәни хезмәттәшлеге ерак тамырларга барып тоташа, Абайның тормышы һәм иҗаты республика халкының аерылгысыз рухи бәйләнешен раслый. Аның иҗаты үз чорындагы һәм аннан соңгы казак рухи тормышына искиткеч зур йогынты ясый. Инде татар дөньясында ничек? Татарлар белән казаклар элек-электән бәйләнешләр көчле булган. Һәм бирдә менә шундый безнең күп кенә кешеләребез татарча, казакча белгән казакчаның әсәрләрен укыганнар. Һәм аның җырларын көйләгәннәр. Шул исәптән Тукай, Дәрдемән, анда башка. Һәм бу традиция алга таба да дәвам итә. Абай әсәрләре вакытында басылып чыкмый. Аның беренче китабы 1909 елны. Моны Петербургта яшәүче Кырым татары Ильяс Браганский бастыра. Һәм аның икенче басмасы шулай ук Казан нәширләр белән, татар нәширләр белән бәйле. Ул Оренбургта 1916 елны дөнья күрә. Быел Болгар радиосы 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы онлайн форматта узды. Радио тыңлаучылар фикеренә таянып, җырларның иң-иңнәренә сайлап алынды. Музыкаль бәйге легендар җырчыларның иҗатын барлау белән бер рәттән яшь җырчыларны танытуга да үз өлешен кертә. Елдагыча 8-нче милли музыкаль премиясе җиңүчеләре алтын йолдыз белән бүләкләнде. Шулай ук җырның сүз һәм көй авторларда аерым билгеләп үтелде. Елдырыстан да Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 8-нче тапкыр уздырыла, ләкин менә шушындый онлайн форматта әле беренче тапкыр. Бик матур зал, искиткеч якты утлар, матур утлар, аннан соң куелыш, режиссеры бик әйбәт, бик нык әзерләндек, күп репетициялар ясадык. Милли премияга бик көчле әзерләндем. Чөнки инде безнең бит инде голосование барды, бу голосованиедә мин җиңдем. Без инде үзебезнең энергетикабызны бирербез дип ышанып калам. Бу инде безнең 6-нчы статуэтка, бик зур рәхмәт шушы Болгар радиосына, шушы милли музыкаль премиясына, организаторларга, тамашачыга менә шушы хит-парадларны караганнары өчен. Болгар радиосына бик зур рәхмәт, мондай зур дәрәҗәдә тантананы оештырган өчен. Бик күңелле, бик сыйфатлы.
Казан утлары журналы яңа төрле кесе форматындагы татарча китаплар чыгара башлады. Бу сериядәге беренче китап Нәбира Гыймаддинованың «Уйламаган көнем юк» повесте. Китапны Казандагы татар китаплары кибетләрендә һәм басма матбугат сатучы киоскларда алырга мөмкин. Кышкы китап фестивалендә катнашучылар аны сатып алырга да өлгерде. Шулай ук Каюм Насырый татар шамаилләренә багышланган китаплар да бар иде. Әлеге фестиваль кысаларында Татарстан Республикасы Милли китапханәсе кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә саклана торган көндәлек һәм истәлекләрне уку, тәрҗемә итү һәм цифрлаштыру буенча лабораторияләр сериясе эшли башлады. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле декабрь айында Россия шәһәрләренә гастрольләргә чыкты. Гастрольләр ТСРның 100 еллыгына багышланган. Яңа программа Самара, Пермь, Красноуфимск һәм Екатеринбург шәһәрләре тамашачыларына тәкъдим ителә. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле традицион Казандагы концерт өчен туган ил дип исемләнгән программа әзерләде. Программаның бер өлешен ансамбльнең алтын фондына кергән чыгышлардан торса, икенче өлешендә туй музыкаль хореографик спектакль премьерасы тәкъдим ителә. Ансамбльнең хуҗасы минем улым Хәмитов Айрадулла инде. Улымның шундый ансамбленә ничек килмиш иде утырасың инде. Бик сөенеп, бик шатланып килдек бөтен туганнарыбыз да. Аллага шөкер. Бик күңелле. Минем кызым Лейсән. Минем киленем була. Аның килене була. Минем балалар. Балалар өчен менә шулай итеп килдек. Шушы ансамбльдә мин 25 ел яшәдем. Эшләдем инде. Әйе. Менә Биючеләр нәселе. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре биләр тыюлыгында булып, марал тукымлы буланнарны тукландырып кайттылар. Хәзерге вакытта республикадагы вольерларда 350-дән артык булан яши. Кышкы салкыннарда алар бигрәк тә ярдәмгә мохтаҗ. Марал токымлы булан ире хайван. Башыдан гына калыша, буе 170 сантиметрга, авырлыгы 4 тоннага кадәр җитә. Мөгезе нык, көчле, йорткы җанварларга каршы тора ала. Хәтта бүреләр дә ире маралга һөҗүм итүдән шикләнә. Татарстанга мараллар 2013 елда 6 айдан кайтарылган иде. Аларны таулык зонасына җибәрделәр. Җәен үләннәр, яфраклар белән туклансалар, кышын агач кайрысын кимерәләр. Самое главное обеспечить маралов кормами для того, чтобы они успешно пережили зиму. Иң мөһиме маралларны уңышлы кышасыннар өчен азык белән тәэмин итү. Чөнки кышкы чорда алар өчен азык җитәрлек түгел, өстәмә азык кирәк. Нигездә аларны җәен әзерләнгән пешән белән тукландыралар. Яфрак азык бертөрле культураларда бирелә. Бүгенге көндә республикада 350-дән артык марал һәм 250-дән артык таплы булан бар. 2016 елдан бирле аларны табигый яшәү тирәлегенә чыгардылар. Республика буенча 70-дән артык марал исәпләнә. Хайваннар республиканың берничә урынында Аксубай, Алексеевский һәм Саба районнарында очрый. Төп максат бу хайваннарны җире табигатькә уңышлы яраклаштыру, аларның гомуми санын арттыру. Для того, чтобы численность была постоянной. Планнарның саны артсын өчен бу хайваннарны киләчәктә вольерда кара тоту буенча эш алып бара кирәк. Безнең шундый планнарыбыз бар. Табигатьтә бу хайваннар озак яшәми, 13-15 ел. Тыйлыкларда планнарның гомер озынлыгы 2 тапкыр артырга мөмкин. Киләсе елга республикада 55 таплы булан һәм 30 маралны чыгару күздә тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Гыйльманова, Татарстан яңалыклары. Табигать анабызны урман сулыкларны ничек итеп чүпләүдән сакларга, көнкүреш калдыкларын аерым җыю буенча нәрсәләр эшләргә, чүп җыйган өчен түләү тарифларын ничек киләргә. Татарстан радиосы тыңлаучыларын шушы һәм экологик илкүләм проектларының үтәлешенә бәйле сораулар да кызыксындыра. Татарстан экология һәм табигый ресурслар министрының беренче урынбасары, әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча дәүләт инспекторы Фаяз Шакиров яңа көн манзарасының туры эфир тапшыруында шуларга тукталды. Безнең кайбер сорауларга да җаваплар бирде. Хәерле иртә, Фаяз Фәнилович. Министрлык тарафыннан табигатьне саклауда нинди эш алып барыла? Калдыклар өлкәсендә закон бузу очраклары безнең гомумән закон бузу арасында инде 50%-ын тәшкил итә. Мисал өчен без елга 5000 закон бузу очрагы билгеле була икән, шуның 2000-нән артыгы инде именно көнкүреш сәнәгать калдыклары, төзелеш калдыклары өлкәсендә инде. Контейнерлар, бүгенге көндә бункерлар белән тәкъдим итү эшләрен инде башкарма комитетлар алып бара, ләкин монда әле эшләсе эшләр күп, чөнки
Менә Казан шәһәре тирәсендә кайбер поселокларда зур поселокка бер-ике генә бункер, шуңа күрә инде монда региональ оператор моны чыгарып та җитешә алмый, һәм инде менә мондый чүплекләр барлыкка килә. Тагын шуны әйтеп үтәр идем, төзелеш калдыкларын, сәнәгать калдыкларын менә бу контейнерларга, бункерларга ташлау тыела. Монда инде без Ішкі эшләр министрлыгы белән дә, башкарма комитетлар белән дә рейдлар үткәрәбез. Чөнки менә бу төзелеш калдыкларын ташлаган өчен административ җаваплылыкта каралган. Монда инде юридик затларга 250 меңгә кадәр, физик затларга 5 меңгә хәтлек административ җаваплылык каралган. Шулай ук менә бункерга ташлау очраклары, бункердан тыш инде безнең елга 1000нән артык чүплекләр юкка чыгарыла. Бу да инде безнең көнкүреш төзелеш калдыкларын тиешле җиргә, бу инде полигоннар безнең тиешле җир барып җитмәүләре аркасында, менә безнең басуларда, урман кырларында, елга кырларында чүплекләрне барлыкка килүгә китерә. Монда инде без инде закон бозучыны тота алганда административ җаваплылыкны инде закон бозучы тота, инде biz инде чүплекне генә табабыз икән. Монда инде әлбәттә тыгыз элемтәдә муниципаль районнар белән эшлибез. Хәзерге шартларда көнкүреш калдыкларын аерым җыеп урнаштыруның да әһәмияте арта бит. Бүгенге көндә чүпне аерым җыю буенча инде безнең региональ операторлар алдында да бу бурыч тора. Әкренләп бу эшне кертергә кирәк булачак инде. Монда инде безнең территориаль схема буенча да төрле сортировочный станциялар, пунктлар каралган районнарда инде районнары билгеле. Ләкин моны көтмичә бүгенге көндә безнең районнарда, шәһәрләрдә, менә Казан шәһәрендә һәр башкарма комитетының сайтына кирип карарга була. Пластмасс җыю пунктлары, шиша җыю пунктлары, шулай ук батарейка җыю пунктлары да бар. Алар әз түгел. Монда инде безнең гражданнарыбыз шул ук кагазны, макулатураны сдавать итү пунктлары да бар. Гражданнарыбыз илтеп монда тапшыра алалар. Бүгенге көндә менә экология министрлыгы да инде biz ayrım proyekt ekosfera degan proyekt üstündə işləyibез. Hər munisipal rayonda бүгенге көндә беренче объект менә Түбәнкама шәһәрендә ачылды. Аккумулятор, батарея җыю пунктлары да һәр муниципаль районда ачылачак. Радио тыңлаучылар, безнең телевизор караучылар тарифлардан канәгать түгел. Сез нинди тәкъдимнәр кертә аласыз? Бу тарифлар буенча, вакытында чүп чыгару буенча гражданнарыбыздан мөрәҗәгатьләр килеп тора. Бу очракта инде без тарифлар комитетына мөрәҗәгать итәбез. Менә тарифлар бит инде алар гомумән Россия Федерациясының постановлениесе белән билгеләнгән. Шуңа күрә монда региональ операторы да, башкарма комитетта моны тиз генә үзгәртә алмый. Ләкин без менә бу халыктан булган мөрәҗәгатләрне даими рәвештә тарифлар комитетына биреп торабыз. Чөнки атна сайын тарифлар комитеты региональ операторлар, тиешле министрлыкларны җыеп, атна сайын менә шу халык мөрәҗәгате буенча килеп чыккан проблемалар буенча даими рәвештә киңәшмәләрне үткәреп торалар. Хәзер кышын шәһәр бистәләрдә карны көрәп яки эретеп тиешле урыннарга ташып урнаштыру мөмкинлекләре нинди? Бу эшне тиешенче дәрәҗәдә кыш башланганчы әзерләп башкарып куя. Монда инде безнең өстән экология министрлыгы өстендә контроль әлбәттә, чөнки бу өлкәдә дә закон бозу чараклары ел дәвамында күп билгеле була. Беренчедән, безнең инде кар менә Казан шәһәрендә плавильный станцияларга чыгара, кар итү станцияләренә, алар Казанда 6 станция эшләп килә, мондый кар итү станциясе. Инде көчле бураннар, кар күп яуганда инде Мондай очракларда инде башкарма комитетынан аерым билгеләнгән җирләре бар. Алар да экологик таләпләргә туры килергә тиеш. Су саклау зоналарында булырга тиеш түгел. Менә бу канализациялар кырында булырга тиеш түгел. Асты бетонированный булырга тиеш. Һәм инде алар монда инде җаваплы организацияны билгеләргә тиеш. Чөнки без яз көне җәйк менә июньнәрдә инде кар эрегәч, моны инде үзебез анализлар алып, җирнең, туфракның анализын алып, бу кабул итеп алабыз бу территорияларны, ягъни рекультивацияләгән булырга тиеш. Пандемия вакытында экологик илкүләм проектларын үтәү эше ничек бара? Кайсы юнәлешләргә өстенлек бирелә? Пандемия әлбәттә безнең эшкә дә инде үзгәрешләр кертте, ләкин без эшне туктатмадык, чөнки безнең гражданнарыбыз пандемия булырга карамастан
гражданнарыбыз, закон бузучыларыбыз ашыкланып торды ел дәвамында. Узган елга караганда закон бузучылыклары әзрәк булса да, ләкин алар булды. Инде монда табигатькә зыян китерү турында бара инде, табигатькә зыян китерү очраклары, инде илкүләм проектлар буенча эшләр шулай ук туктатылмады. Экология илкүләм проекты буенча быелга инде 2 миллиард 890 миллион сум күләмендә акчалар каралган. Бу инде Иделне сауыктыру федераль проекты, бу урманнар буенча да федераль проект, бу безнең Чиста ил проекты, федераль проекты. Монда инде чүплекләрне рекультивациялау бара. Чиста ил проекты буенча бу Түбән Кама районында, Мизәлә районында, Саба районында инде Иделне сауыктыру программасы буенча. Казанда, Алабугада, Алабуга шәһәрендә, шулай ук Әгерҗе районында, Тукай районында да шулай ук чистарту кормаларын реконструкциялау эшләре алып барыла. Инде киләсе елларга без инде бүгенге көндә проектлар әзерләп, бу эшне федераль бюджеттан, республика бюджетыннан шулай ук акчалар җәлеп итеп, бу проектларны дәвам итү дигән максат безнең алда тора. Табигатькә зыян китерү очраклары законсыз чүплекләр турында кая мөрәҗәгать итеп була? Кайнар линия телефоны эшлиме? Ел дәвамында безнең гражданнарыбыз бик актив, безнең белән бергәлектә эшләп килә дип әйтер идем, чөнки елга 10 меңнән артык мөрәҗәгать килә безнең төрле линиялар буенча инде. Бу халык контроле, мәктәби патруле, безнең WhatsApp, Telegram каналларда эшләп килә. Моны инде безнең сайтларга кирип аларга күрергә була инде информацияны. Ләкин безнең инде тәүлек буенча инде кайнар линия телефонында эшләп килә. 267 68 67 телефоны буенча. Тагын шуны әйтеп үтәсем килә, менә һәр бит инде яңа ел бәйрәмнәре җитә. Бу бәйрәмнәрдә дә безнең даими рәвештә территориаль идарәләрдә дежурныйлар эшләп, халкыбыздан, гражданнарыбыздан мөрәҗәгать алып, реагировать итәчәкбез инде. Безнең республика халкын киләсе яңа еллар белән котлап үтәм инде. Тазалык, тынычлык, гаиләләрендә, эшләрендә уңышлар телим һәм киләсе елларда да безгә бергә бер-беребезне аңлап, табигатьнең чисталыгы өчен бергә эшләп яшәргә язсын. Сез Татарстан экология һәм табигый ресурслар министрының беренче орынбасары, әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча дәүләт инспекторы Фаяз Шакиров белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.